Быйыл Рәсәйдә Волга буй халыктарының ислам кабул итүенә 1100 ел. Ошо уңайдан саралар Башкортостанда ла үтә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияда Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостан мусулмандары диния назараты рәисе Айнур Биргалин. Һаумыгыз, Айнур хәзрәт. Хәерле көндәр. Шулай итеп, быйыл Волга буй халыктарының ислам кабул итүенә 1100 ел. Бу дата ниндәй тарихи вакыйгадан башлап билгеләнә? 1100 ел элек Алмуш хан шул Казан биләмәләрендә Волга буе халыктары биләмәһенең ханы дип әйтәйек, официаль рәсми рәвештә ислам кабул итә һәм дә ошо датага бәйле 1100 ел Волга буе халыктары, Рәсәй халкының бер өлеше, зур өлеше ислам кабул иткән юбилее һәм дә булга бәйләнешле был байрамдар үтәсәк инде. Бына социаль сетьләрдә шундай хәбәр йөри. Ибн Фадланның язмаларына таянып, Ибн Фадлан Башкортстанга 921 елда сәяхәт иткән сагында ук әлеге республика биләмәһендә, Өфе биләмәһендә мәсҗид булган дигән хәбәр бар. Бuna бу ничек комментарий бирегез? Социаль сетьләрдә алынмый, был Ибн Фадландың язуларынан алынды һәм дә уның язуларына таянып әйткәндә, ул сәяхәт кылган сагында Волга буйлары буйлап уны ярдәмчесе, уның тәрҗемәчесе башкорт булган була. Нимә кызык. Һәм дә әйтелә, был ерләрдә башкорт халкы бар һәм дә уларның арасында ислам динен кабул иткәндәр һәм гыйбадәт кылгандар да бар. Әмма нимә кызык, ул вакытта әйтәләр, мусламан булуларына карамастан яшәгәндә яки бер хәл килеп чыгуда, улар үзләренең мәҗүси аллаларына ла табыналар, ышаналар димәк. Ышанып уларга мөрәҗәгать итәләр ди. Әмма уның эргәһендә булган башкорт тәрҗемәчесе уныһы нык динле һәм дә иманлы кеше булган була. Ибн Фатлан ул тарихчы һәм дә ул төрле илләрдә була. Ул дөнья гизеп, безнең Башкортстан аша үтеп китә һәм дә шул Казанга барып итә. Әмма нимә кызык, Башкортстан ерләрендә мусламандар күбрәк булган була Казанга караганда. Һәм бу хакта билдәле әйтмәк. Был хак билдәле, әмма нимә кызык, чөнки официаль ислам кабул итү бары ныграк тәэсир итә кешеләрнең ябай гына ислам кабул итүеннән караганда. Чөнки Алла Тәгаләне танып, мәсҗидләр төзеп, матур итеп яшәйбез. Һәм бына ислам кабул итүнең 1100 еллыгы уңайнан Башкортстанда уңайнан гына түгел, шундай ике вакыйга тап килгән дип әйтергә кирәк. Башкортстан мусулмандары диния назараты оештырылуга быел 30 ел. Яңынан тергеделеп эшләп килүенә 30 ел. Исламда бында яңынан тергедү дигәндә хәзер алырга кирәктер. Чөнки 27-28 елларда безнең диния назаратының кешеләрен, имамдарын, күп кенә назарат эшчеләрен атып үлтерәләр, хәтта бу репрессия вакытларында. Репрессия алынып, булар был диния назараты я булай бөтенләй. Һәм дә инде хуңынан гына барлыкка килә. Быел безнең яңынан тергеделеп эшләп китүенә 30 ел юбилей. Иншалла шуныңга айканды без быел 1100 ислам кабул итүен байрам итәсәк ел әйләнәһенә. Һәм дә безнең диния назаратының яңынан тергеделүен 30 еллыгын билдәләйсәк иншалла. Һәм нинди саралар күрелә бу План раслангандыр, мөгаен программа бардыр. Планды без барлыкка килтердек. Ул иң тәү осракта ул торасак безнең башкорт телендә диния назараты менән Коранды сыгару башкорт телендә. Уны сыгарылмаганмы башкорт телендә? Сыгарылды башкорт телендә, әмма уны һез алып укыһагыз, бик авыр телдә язылган. Моны безнең китап нәшрияты сыгарды. Бик матур, әмма барыбер кешеләргә уны аңлауы кыйынрак, чөнки нык әдәби тел менән язылган. Без уны әдрәк еңеләйтеп, ябай кешеләргә аңлаешлы итеп сыгарга исәпләйбез, теләйбез, ниятләйбез.
Был эштә безгә Татарстан диния назараты ярдәм итә, чөнки улар Кәләм Шәриф исемендәге Коръәннең тәрҗемәен сыгардылар һәм дә халык бик нык яратып укый. Икенчесе ул безнең энциклопедия сыгарга исәп бар, ул диния назаратының 100 ел элек эшләп килгән шәхесләре турында һәм дә безнең бар столетие Думрб дигән китап сыккайны. Менә 19-нчы елда дөнья күрде. Башкортстандың диния назаратына 100 ел булган сакта. Һәм дә онда безнең беренче мөфтиләре без хакында беренче шәхесләр дини күренекле эшмәкәрләрдән тормышы ялгайны һәм дә без нимә кызык, мәсәлән, шул ук вакытта Мифтахиддин Акбулла, Гали Сокорой, Шайхзада Бабич, шул ук Салават Юлаев, Батырша, нинди генә күренекле Карахакал, күренекле шәхесте алмаһак, уларның дини белеме бар беренчедән. Дини белеме бар һәм дә күп эшләре диненә таянып эшләнгән мотивтардан сыккан эшләр. Һәм дә уны без кешеләргә аңлатырга тиеш. Бүген көндә без карайбыз Салават Юлаевтың һәйкәле эргәһеннән менә безнең сыгу менә үтеп китәбез. Салават Юлаев кем булган? Ул шундый. Ул диндән аермалы һымак бүген. Дин аерым һәм шәхесләребез аерым күк. Шул ук Мифтахиддин Акмулла, ул менә шагыйрь, мәгърифәтсе агарту. Мәгърифәтсе, шулай дип кына беләбез. Хәтта безнең педагогик университет бар. Теге вакыт юбилейын, Мифтахиддин Акмулланың юбилейын байрам иттек. Мәгърифәтсе. Әмма уның нәсихәттәр шигырында иң беренче башлай нимә дип, иң әүвәл кәрәк нимә иман дигән ди. Иң беренче кәрәк нимә кешенең гомерендә ул иман. Һәм дә икенчесендә әйтелә, башкортларым уку кәрәк. Иң беренче төшкән һүзләр дә икра, укы, гыйлем ал дигәнде аңлата. Һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Коръәндә әллә ничә аят бар. Гыйлемлеләр, гыйлемһезләр менән бер рәттән түгел ди. Алла Тәгалә гыйлемле кешеләрне күтәрәсәк ди. Китапты ентекле белгән кеше. Әлбиттә, Салават Юлаев та әйтәләр, Коръән хафиз, Коръәнды бөтенләй камил рәвештә ятлаган дип. Батырша безнең барып карайык, ул моны бүген көндә Балтасы районының үзәгендә, унда уның музее бар. Мәсҗидтең имамы безнең Рафис хәзрәт, ул Батыршаның ейәне килеп сыга. Һәм дә мәсҗидтең янәшәһендә, эргәһендә музейын барлыкка килтергән. Һәм ул музейга кирип караганда без беләбез, Батырша ул имам була, мулла була, уның мәдрәсәһе була, мәдрәсәлә укыталар. Һәм дә уның китаптары тора. Гарәп телендә безнең галимдар чит илдән килеп ул китаптарда карап әйтәләр, буны безнең Әл-Азһар университетының укытучылары бакалавриатта гына түгел, докторантурала кемдер менә махсус фикхтың, ислам диненең кануннарын өйрәнә, был махсус бер юнәлешен кем ентекләп өйрәнә, шул юнәлештең китаптары ди. Бу бит аңлата, Батыршаның дин кимәле, гыйлеме бик югары кимәлдә булган. Менә бүген көндә без Стәрлебаш мәдрәсә 42 корпус саналган элекке вакытта. Безнең бүтән бүгенге күдектән генә караганда ла 42 корпустан торган мәдрәсә ул зур уку йорты санала. Әйтелә, ул университеттың кимәленә барып иткән дип. Булай әгәр дә мәдрәсә, колледж яки институт булган булһа, мен оныттым, ниндидер бер җитәкче вакытында уның кимәле университеттың кимәленә бар иде. Безнең бүтән менә шул ук күренекле шәхесләр Стәрлебаш мәдрәсәнең укып сыккан кешеләре. Без бүген көндә бу үзебезнең тарихыбызны өйрәнмәйбез. Бу безнең өчен ысын әйткәндә горурланырга сәбәп. Һәм дә әйтәм, безнең менә Совет усырларында әйтәр дә, менә Совет усыры килде, безнең башкорт халкына алып килде гыйлем, укырга өйрәтте, язырга өйрәтте. Әмма шул ук усракта күп кенә галимдар әйтә, башкорт халкында гыйлем көчле, яза беләләр, укый беләләр, һәрбер ябай бала яза ла, укый да белә. Бында тәртипле һәм дә күп бер моны Америка галимын укыным яңарак кына аптырап куйдым. 2 тапкыр әйберемне югалтым, 2 тапкыр 7 сакрым аранан Хабайлы сабып килеп миңа әйберемне кайтарды. Буны бер нинди дә халыкта күргәнем юк, тик башкорт халкында гына осраттым. Уларда тагыла нимәгә без өйрәтә алабыз икән дип аптырай. Уларда өйрәтергә кирәкме? Улар үзләре безне өйрәтерлек, уларда мәдәният ди. Һәм дә
ошол әйберләргә игътибар итәргә моны сакырам халыкты. Һәм был Башкортстан мөселмандары диния назаратының кабаттан оештырылган тергеҙләүенә 30 ел уңайынан, ислам динен кабул итүгә 1100 тулы уңайынан, тарихыбыҙҙы өйрәнүгә һәм үҙебеҙҙең ошо мәҙәниәтебеҙгә, дини мәҙәниәтебеҙгә игътибар арттырыуга бер сара булып тора дип әйтергә лә кәрәк. Китаптар тураһында ла кыҫҡаса әйтерһегеҙ, сөнки улар да бөгөн халыҡ араһында дини тәғлимәттәрҙе таратыуҙың бер өлөшө булып тора. Беҙҙең мына йәш быуынға бүләктәр, был мына минең гүзәл динем, дин тураһында балаларға еңеләйештерелеп бирелгән мәғлүмәттәр, тәғлимәттәр. Әммә бында дин тураһында гына түгел, шулай бит? Юҡ, бында ике өлөштән тора. Ике өлөштән, беренсе, икенсе һәм өсөнсө сығасаҡ. Беҙ быны тиҙҙән бер китапҡа бәйләнеп, туплап сығарасаҡбыҙ иншалла. Быны икенсе өлөшө. Матур итеп, шуны беҙҙең башҡорт ҡыҙыҡайы, матур итеп, милли кейемде. Милли кейем дә беҙҙең тура килә ислам дин ҡанундарына. Һәм дә бар беҙҙең Мөхәммәд Мустафа ғәләйһиссәләмдең тормошо, быныһы беренсе өлөшө Мәккә дәүре, Мәккәлә йәшәгән сағы һәм дә сығасаҡ инде. Иң мөһиме, был китаптар аңлайышлымы? Бына һеҙ алда әйткән ниндәйҙер ҡатмарлы ғәрәп теленә үҙләштерелгән һүҙҙәр менән яҙылмағанмы? Беҙ йылдан-йыл еңеләйтергә тырышабыҙ кешеләргә аңлар өсөн башҡорт телен. Сөнки дини башҡорт теле ниңәлер ул ауырыраҡ һәм дә кешеләргә уҡырға ҡыйыныраҡ. Авторҙа, Нуриман Мусин да эшләгән кешеләр беҙҙең яҡташтарыбыҙ да, беҙҙең дуҫтарыбыҙ, шуларға беҙ рәхмәтлебеҙ, бергәләп шулай итеп сығарға ярҙам итәләр. Һәм дә беҙҙең быйыл, тағы ла әйтәм, диния назаратының мобиль ҡушымтаһы барлыҡҡа... Заманнан бергә атлайһығыҙ, тимәк. Әлбиттә, һәм дә беҙҙең быйыл презентация үтәсәк. Беҙ республика етәксеһе грантын алдыҡ. Дин һәм инновация тигән, был башҡорт телендә һәм рус телендә сыға 40 сәғәт дин менән танышыу мәғлүмәттәре. Беҙҙең барлыҡҡа киләсәк онлайн мәдрәсә, башҡорт телендә һәм рус телендә диндең нигеҙҙәрен өйрәнергә. Беҙҙең үтәсәк йәштәр генә түгел, йәштәр былтыр үтте йәштәр һабантуйы, ә быйыл үтәсәк бөтөн ғөмүмән мосолман һабантуйы республика кимәлендә. Һәм дә беҙҙең тағы 1-2 китап барлыҡҡа киләсәк. Сараларҙы төрлөһөн... Яғни саралар күп, һәм улар барыһы ла ошо ҙур ваҡиғаларҙы билдәләүгә арналған. Һәм әлбиттә, һеҙҙең менән артабанда осрашып, ошолар тураһында һөйләшер өсөн бер сәбәп булып тора. Иншалла. Бөгөнгә әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Артабанда осрашырға булһын. Уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан мосолмандары диния назараты рәйесе Айнур Бирғәлиннән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.